Кышны узатканчы бер ничә бәйрәмне үткәреп алырга җитешергә кирәк. Шуның берсе 14 февраль Гашыйклар көне, икенчесе 23 февраль Ватанны саклаучылар көне. Бүгенге тапшыруда без беренче бәйрәмгә бергәләп әзерләнербез. Җырчыларның Гашыйклар көненә мөнәсәбәтен дә ачыкларбыз. Сез музыкаль каймак хит парадын карыйсыз. Аның алып баручысы мин, Лилия Хайруллина, һәм без башлыйбыз. Музыкаль коймак катнашучылары рәтенә тагын бер җырчы өстәлә. Ул Лилия Гимадзинова. Премьераны каршы алабыз. Фазлыевлар гаиләсе өчен 14 февраль гадәти көн. Бер нәрсә дә эшләмиләр түгел, әлбәттә. Әзме-күпме бүләкләр, чәчәкләр бирешеп, табын корып алалар икән. Чәчәк дигәннән, кайбер илләрдә 14 февральдә сөйгәнеңә бары тик роза чәчәкләре генә бирәләр. Башка чәчәк бирү тыелган. Бер роза чәчәге ул игътибар күрсәтү дигәнне аңлата. Бер бәйләм роза чәчәген сөйгән ярларга тапшыралар. Ә менә 100 роза бүләк итү ул кияүгә чыгарга тәкъдим ясау дигәнне аңлата икән. Киләсе җырда нинди мәгънә яшерелгән? Алсу һәм Азат Фазлыевлар барысын да аңлатыр. Ой, җырлап күрсәтер. Тыңлыйбыз.
Өйебезден әни қояш, илахи бір затлы нур. Ялауларың, гүрлеулерің, мәхәббәттен тұрған жыр. Кетіп алған шатлығыбыз абайларына сіңіл, өзіңе тартып тұрасың, кел сенің янда көңіл. Әнисінің қызы ұл, Әнисінің қызы ұл. Үштікі бала, үштікі, тек бәхетлігіне бұл. Әнисінің қызы ұл, Әнисінің қызы ұл. Үштікі бала, үштікі, тек бәхетлігіне бұл. Абайыңды бұл қадірлі, тәмілі боласың екен. Қансығы біз тәтті ебіз, ол менің қызым екен. Bizden әни қияш, илахи бір затлы нур. Yılavların, gürlevlerin, мәхәббәттен тұрған жыр. Әнисінің қызы ұл, Әнисінің қызы ұл. Үштікі бала, үштікі, тек бәхетлігіне бұл. Әнисінің қызы ұл, Әнисінің қызы ұл. Үштікі бала, үштікі, тек бәхетлігіне бұл. Әнисінің қызы ұл. Әнисінің қызы ұл. Үштікі балам, үштікі, тек бәхетлігіне бұл. Әнисінің қызы ұл, Әнисінің қызы ұл. Үштікі балам, үштікі, тек бәхетлігіне бұл. Үштікі балам, үштікі, тек бәхетлігіне бұл. Мен сені яратам, сен менің бірден бірім, сенсіз мен яши алмайм. Сен құяшым, сен айым. Бұл ғади сөзләр түгел, бұл сөзләр жыр исемләренә әйләнгән мәхәббәт девизлары. Әмінә Гүзәл Идрисова белән Илназ Бах бер-берсенә сен кирәк дип әйтеп тора. Хәзер тыңлаячак җырлары да шулай атала. Тыңлап карыйк әле, җыр барышында бу сүзләрне ничә тапкыр әйтерләр икән алар? Шын болса ғымырға бір бола, сен менің нақшымды жан кесек. Сен менің бәхітім, бәхітлі әр күнім. Сен керек, сен керек, сен керек. Сен керек әр сағат, сен керек әр минут. Сен керек әр вақыт жаныма. Сен керек әр мезгіл, сен керек шуны біл. Мен сенсіз бір ялғыз жан ғына. Сен керек әр сағат, сен керек әр минут. Сен керек әр вақыт жаныма. Сен керек әр мезгіл, сен керек шуны біл. Мен сенсіз бір ялғыз жан ғына.
Havadayım sen kirek ming'a Min sensiz bir yalgız can gına Sen kirek şunu bil Sen kirek her mezgil Min sensiz sağışlı jırgına Sen kirek her saat Sen kirek her minut Sen kirek her vakit canıma Sen kirek her mezgil Sen kirek şunu bil Min sensiz bir yalgız can gına Sen kirek her saat Sen kirek her minut Sen kirek her vakit canıma Sen kirek her mezgil Sen kirek şunu bil Min sensiz bir yalgız can gına Sen kirek her vakit Sen kirek her kayda Sen kirek her saat her minut Minutlar kaçakta saatte duyulsa Şul şakta sen gene yok da yok Sen kirek her saat Sen kirek her minut Sen kirek her vakit canıma Sen kirek her mezgil Sen kirek şunu bil Min sensiz bir yalgız canıma Sen kirek her saat Sen kirek her minut Sen kirek her vakit canıma Sen kirek her mezgil Sen kirek şunu bil Min sensiz bir yalgız canıma Sen kirek Sen kirek şunu bil Min sensiz bir yalgız canıma Min sensiz bir yalgız canıma Әмінә киләсе җырлы гаиләне ерактагы Якты йолдызым дигән татар фильмы таныштырган. Ничек итеп диярсез? Димәк, сүз Хайретдиновлар гаиләсе турында барачак. Көннәрдән бер көнне Рамил әлеге фильмның төп герое булган Эмиль Талиповның ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, комментарийларны укып утырганда, кап-кара чәчле, зур күзле Анастасия Заворотнюкка охшаган бер кызны күреп ала. Һәм шунда ук Рамиләгә гашыйк булып аңа яза башлый. Тик Рамилә күрешүләренә каршы була. Әмма бер вакыт Рамиләгә каядыр барып реферат язарга кушалар. Ә анда барыр өчен машина юк икән. Шунда ярдәмгә кем килеп җиткәнен аңлагансыздыр инде. Менә сезгә бер матур мәхәббәт тарихы. Хәзер бергәләп аларның дуэт җырларын да тыңлап китик. Yaşar şiirde Tiksin tiksin direk Tiksin tiksin diye Dime dime yürek Yaşar şiirde Tiksin tiksin direk Bürülende jullu yazlar jitkende Almaların özerişin gözüne girek tüterge Tiksin tiksin diye Dibe dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin tiksin direk Tiksin tiksin diye Dibe dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin tiksin direk Aşağılarda matürüller üsse yemle şeylerine Şevşekleri atsın için sular girek siberge Tiksin tiksin diye Dibe dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin tiksin direk Tiksin tiksin diye Dibe dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin tiksin direk Taşlar irten sayrı Unup dalga direkte Kış günelin anlar için Mınlar girek yürekte Tiksin tiksin diye Dibe dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin tiksin direk Tiksin tiksin diye
Дуслар, хәзер игътибар. Сезне 27 май TMTV премиясын тапшыру тантанасына чакырабыз. TMTV телевизион премиясына 8 ел. Шикләрне белмәүче музыка бәйрәме. 2015 елдан башланган әлеге тантананы бүген татар музыкасына гашыйк тамашачы туры трансляция аша җир йөзенең төрле почмакларыннан күзәтә. Яратып көтеп ала. Кызыл келәм, зауыклы номерлар, экстравагант образлар, популяр хитлар, яраткан артистлар, берничә сәгатьлек мавыктыргыч музыкаль шоуны сез дә үз күзләрегез белән күрә аласыз. Казанның үзәгендә пирамидада очрашырбыз. Заманча, татарча елның иң масштаблы вакыйгасына һәркем килә һәм бәйрәмнең катнашучылары булып яраткан йолдызларының җиңүенә сөенә ала. Шексіз музыка ләззәт океанына бергә чумыйк. Без хит парадны дәвам итеп, Дәүләннең җырын куеп җибәрәбез. Uşak yanında, sen uylarımda, sağınam irkem. Sen yok yanımda, қолға аламда, оқим хаманда, yazılған сөзлер, хат yollarında. Ойнаймын со гитара қыллары, мен оқим хатның yolларын. Нешегін отырға сені, нешек, сенде ойларым. Ойнаймын со гитара қыллары, мен оқим Қайтары болмайынды қазір сүйеларын. Йөрәк ярақта, әсен йырақта, сені күтәм кешен ертең, хисләрім минем арта. Anlatmadın niga, anlatmadın niga. Ник югалдың, ник қалмадың, йөрәгемне тик алдың. Ойнаймын со гитара қыллары, мен оқим хатның yolларын. Нешегін отырға сені, нешек, сенде ойларым. Ойнаймын со гитара қыллары, мен оқим хатның yolларын. Қайтары болмайынды қазір сүйеларын. Ойнаймын со гитара қыллары, мен оқим хатның yolларын. Қайтары болмайынды қазір сүйеларын. Беләсезме, Франциядә гашыйклар көнендә бер-береңә помидор бүләк итү гадәткә кертелгән. Әйе, сез дөрес ишеттегез. Помидорлар кызыл төстә, кайбер сортлары йөрәк формасында. Туры килә бит. Тагын бер сәер һәм кызыклы факт. Әгәр шул помидордан салат ясап, аны сөйгән ярыңа ашатсаң, ул мәңгегә синеке булачак. Французлар бу әйбергә бик ышана икән. Ярыйсың, аларны тынычлыкта калдырыйк һәм үзебезгә әйләнеп кайтыйк. Музыкаль каймак хит парадында Рената Тей каршы алабыз.
yürəkdən Yoğalma, yoğaltma özünü Qan sarqıb dursa yaradan Zincirgə, yeşərgə kirgənsin Alğa var ardına qarama Yoğalma, yoğaltma özünü Qan sarqıb dursa yaradan Zincirgə, yeşərgə kirgənsin Alğa var ardına qarama İsmin canını toplarlık Nahaka dirseler bir vakit Yazmışның bu kirli uyanın Bulmasa hiç güne toxtatıp Yoğalma, yoğaltma özünü Qan sarqıb dursa yaradan Zincirgə, yeşərgə kirgənsin Alğa var ardına qarama Yolunu devamlı itergə Ең соңы сулышын алғанда Күш ал сен үміттен үреліп Бары тек yoğalma, yoğalma Yoğalma, yoğaltma özünü Qan sarqıb dursa yaradan Zincirgə, yeşərgə kirgənsin Alğa var ardına qarama Yoğalma, yoğaltma özünü Qan sarqıb dursa yaradan Zincirgə, yeşərgə kirgənsin Alğa var ardına qarama Alğa var ardına qarama Музыкаль каймак хит парадын алга таба дәвам итәбез. 4нче урын иясе Руслан Трапезников. Иң зур бүләк ул бергә үткәргән мизгелләр дип сүз башлады Руслан. Сөйгән яры белән бер-берсенә кирәкле бүләкләр генә ясыйлар икән. Бу елда 14 февральне җырчы Казанда каршы ала. Башта клибын төшереп бетерә, аннан соң Татар радиосы үткәргән концертта чыгыш ясаячак. Русланның планнары үтәлүен теләп калабыз һәм клибын карыйбыз. Bek motor senin resim İstelik idim inden Yok aşıktım min kütme Özledim Hala aşıktar özledim Jilerge açtım iken İstelerin yok irgen Adaşma jillerde Adaşma jillerde
Бу атнада 3нче урынны Гөлнара Тимирҗанова яулады. Сөйгәнеңә көн сайын яратуны белдерергә сәбәп кирәк түгел дип саный ул. Дуслар, монда сүзләр артык. Гөлнараның хәзер башкарачак җыры да мәхәббәт турында бит. Бергәләп карыйк. Мәхәббәткә янып көюләр, кичерәм дип сагынып сөюләр. Һәр кешенең була үз яры, һәр кешенең була үз пары. Йөрәк кушканны тыңлай йөргән, яратам бит мине сине күптән. Синең генә татлы иреннәр, яратам бит назлап сөюләр. Яратасың, яратамын, сөйләмен һәм сөямен. Мәхәббәт учагын бергә яндырыйкла гел гомергә. Яратасың, яратамын, сөйләмен һәм сөямен. Мәхәббәт учагын бергә яндырыйкла гел гомергә. Мәхәббәт ул һәр көнегә килә, сине һәм мине сынай көлә. Яратылганбыз без бу җиргә, сөеп сөелеп көне күрергә. Мәхәббәтнең татлы җимеше, исбат итә шушы сөюне. Син дә минем ярты йөрәгем, мин дә синең ярты йөрәгем. Яратасың, яратамын, сөйләмен һәм сөямен. Мәхәббәт учагын бергә яндырыйкла гел гомергә. Яратасың, яратамын, сөйләмен һәм сөямен. Мәхәббәт учагын бергә яндырыйкла гел гомергә. Мәхәббәткә янып көюләр, кичерәм дип сагынып сөюләр. Һәр кешенең була үз яры, һәр кешенең була үз пары. Йөрәк кушканны тыңлай йөргән, яратам бит мине сине күптән. Синең генә татлы иреннәр, яратам бит назлап сөюләр. Яратасың, яратамын, сөйләмен һәм сөямен. Мәхәббәт учагын бергә яндырыйкла гел гомергә. Яратасың, яратамын, сөйләмен һәм сөямен. Мәхәббәт учагын бергә яндырыйкла гел гомергә. Мәхәббәт учагын бергә яндырыйкла гел гомергә. Хит-парадның киләсе катнашучысы ул Арсланы. Алар ире Наил белән Салават җыр театрында танышкан икән. Башта бер-берсенә ошамаганнар, чөнки алар арасында иҗади бәхәс булган. Ярты ел узгач кына Наилнең миңа карата хисләре бар икәнен аңладым, ди Арсланы. Вакыт бар нәрсәне хәл итә шул. Мәсәлән, ни бары 9 көннән соң Сәйдәш мәдәният йортында 3нче балалар премиясын тапшыру тантанасы булачак. Традиция буенча статуэткалар татар телевидениесендә беренче музыкаль чарт нәтиҗәләре буенча яшь талантларга тапшырыла. Сез дә бу грандиоз чарадан читтә калмагыз.
Әлеге тантанада лауреатлар белән бергә милли татар һәм башкорт шоу бизнесының иң якты популяр йолдызлары чыгыш ясаячак. Килегез, дуслар, күрегез һәм алкышларыгызны бүләк итегез. Ә хәзер сезнең экраннарда Арсланы. Тыңлыйбыз. Бешит хәзер шуны аңлыйм, солкын карашыңны күрәм, арагызда башка беләм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Такси алга шаба, ерагая безнең ара. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Чакырма мине бүтән, соңгы өмет сүнгән күптән, саубуллашып тора алмыйм, яңа таңнарыма атлыйм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Иң җитезе буласың киләме? Алайса безнең социаль шелтәләргә языл һәм яңалыкларны беренчеләрдән булып бел. Карамый калган тапшыруларың булса, безнең сайтка яки YouTube каналга кирип кара. Беләм, җиңүченең исемен ишетәсегез, беләсегез килә. Әз генә сабырлык. Хәзер музыкаль каймак хит парадының катнашучыларын тагын бер кат искә алып чыгыйк. Әнисенең кызы ул, үштеки бала үштеки, тик бәхетле генә бу. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут, син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына.
Yo'g'olma, yo'g'oltma o'zingni. Qo'rqib tursa yaradan. Sen yerga yasharga kirgansan. Olg'a bor, ortingga qarama. Ellarda adashma yerlarda, yer dovulda yurmalarda. Adashma, adashma. Yaratasın, yarataman, suyulaman, ham suyaman. Merhamet uşağım birge, yağmur yuklagin gümürge. Seni alıp gider. Gözlerimde yaşlar gider. Bu soğuşqa töze almayım. Salqın qışqa yalğız atlayım. Җиңүчене игълан иткәнче, менә сезгә тагын бер кызыклы факт. Күгәрченнәр 14 февраль көнне үзләренең парларын эзли башлый икән. Шуңа күрә дә әлеге кошлар мәхәббәт символы булып калган. Бу атнаның абсолют җиңүчесе дә әлеге кошларда бик ярата икән. Димәк, беренче урын иясе ул Алия Мәбәрәкова. Җырындагы кебек, мин ясыймын зур адымнар дип, хит-парадның бөек ноктасына килеп җитә алды ул. Котлыйбыз һәм клибын карыйбыз. Min yasıymın adımlar, Hıyallarım şınğa oşa, Qanatlanıp min aşkınam, Hıyal yolundan min baram. Min qoraqmıyım yalğışlar yasarığa, Üz kişime min ışanam. Min yasımdır adımlar, Aldakta zuri yollar, Min yasımdır adımlar, adımlar. Min bugün bir bəxtli, ey min bir bəxtli, Aldakta umuşlar, umuşlar. Min yasıymın adımlar, Barır yolum aşık görəm, Yaktı utlar hem alkışlar, Barda kütə mini, min biləm. Min qoraqmıyım yalğışlar yasarığa, Üz kişime min ışanam. Min yasımdır adımlar, Aldakta zuri yollar, Min yasımdır adımlar, adımlar. Min bugün bir bəxtli, ey min bir bəxtli, Aldakta umuşlar, umuşlar. Min yasımdır adımlar, Aldakta zuri yollar, Min yasımdır adımlar, adımlar. Min bugün bir bəxtli, ey min bir bəxtli, Aldakta umuşlar, umuşlar. Min qoraqmıyım yalğışlar yasarğa, Üz kişime min bugün ışanam. Күптән көткән зур хыялым шынга аша бүген. Юк, берни әйтмәгез, берни дәшмәгез миңа. Мин бүген ясыйм зур адымнар. Мин бүген алга барам. Мин бүген бернидән дә курыкмыйм. Мин үз көчемә бүген ышанам. Мин ясыйм зур адымнар, алдакта зур юллар. Мин ясыйм зур адымнар, адымнар. Мин бүген бик бәхетле, әй мин бик бәхетле.
Яратуыңны белдерер өчен 14 февральне көтәргә кирәкми. Бүгенге тапшыруда әлеге сүзләр еш яңгырады. Моны истә тотыгыз. Шулай итеп, музыкаль каймак хит парадына йомгак ясадык. Саубуллашыр мизгелләрдә җитте. Сезнең белән мин Лилия Хәйруллина булдым. Киләсе очрашуларга кадәр яратып һәм яратылып яшәгез. Пока-пока. Thank you.